Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без Сейлән фестивалендә һәм бүген катнашучыларыбыз, финалистларыбыз каршында соңгы 4нче сынау калды. Алар бүген балачак җыры бәйгесендә иҗат ителгән җырларны башкарачак. Әлеге бәйге Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләсе комиссиясе ярдәме белән булдырылды. Димәк, бәйге бар, жюри да бар. Әйдәгез, безнең мәртәбәле жюри белән таныша башлыйк. Татарстан Республикасының халык, Башкортстан Республикасының ат казанган артисты Рөстәм Асаев бездә бүген. Балаларга иң мөһиме бүтән дулкынлану вакытларын тегендә калдырып, монда сәхнәгә чыгып, үзләре булдырган талантларын күрсәтергә Ходай насыйп итсен. Татарстан Республикасының ат казанган артисты Илүсә Хуҗина. Мин инде әлбәттә һәрбер балага уңыш телим. Һәм иң мөһиме алар йөрәк түрләреннән иң ихлас чыгышларын башкарырлар дип өметләнәм. Һәм безнең якын дустыбыз, остазыбыз, Шаян ТВның дусты Айсылу Габдинова. Руся әйтмешли, пой, как будто тебя никто не слышит. Рәхәтләнеп җырлагыз, бу финал без сезнең белән. Мин гел шулай җырлыйм. Ярый әле беркем ишетми дип. Инде сезгә дә уңышлар. Рәхмәт. Сезгә иң беренче чиратта уңышлар, баланың эше үзенеке, ә инде жюриның гомумән икенче. Һәм инде җаваплы эш. Димәк, дуслар, уңышлар, без башлыйбыз. Һәм беренче балача җырын Сәйид Галиуллиннан ишетербез. Характері бар. Сиңа булды Айсылу. Un куябыз инде. Үз эшен эшләде һәм горур гына басып тора, фикер көтеп. Дөресен генә әйткәндә, мин былай юк.
энергично безнең сөйләнебез башланыр дип уйламаганда идем. Мин моңа әзер түгел идем. Һәм Сәйд безгә шундый матур итеп бәйге безне ачып җибәрде. Шуңа бик зур рәхмәт сиңа. Әле менә мин әйтеп утырдым, шулай характер бар, харизма бар, энергия бар. Инде бу артист өчен иң кирәкле сыйфатлар. Афәрин, булдырдың. Һәм миннән 10 сәйлән. Рәхмәт. Рәхмәт. 10 сәйлән һәм менә шундый матур гына елмаю. Монсы инде 10 сәйләннән дә югарырак. Шын татар егеті менә нәқ шундый булырга тиеш. Афәрин, Сәйит. Унлы, күп сүз кирәкми, молодец. Рәхмәт. Уңышлар телим сиңа киләчәктә дә. Кыскалыкта осталык ди. Менә мин әйтәм, беренче тапкыр әйтергә дә авыр. Сәйит чыкты да бөтенләй дулкынланмадымы, әллә дулкынлануын җиңдеме? Син дулкынланмыйсыңмы, Сәйит? Юкмы? Әрмин тыңлап карыйм, туктагыз. Әзер чыгып оча бит аның йөрәге. Сәйит, ничек син шулай басып торасың? Димәк, профессионал менә мин хәзер чыгып җырласам дулкынланырым. Һәм синең тавышыңда бер нәрсә дә сизелми. Шәп җырны 100% җиткердең. Менә Айсул 10 сез балл. 10 сәйлән. Рәхмәт, һәм инде Сәйитне без чын күңелдән котлыйбыз. 30 сәйлән иң югары бәя белән озатып калабыз. Юкка гына елмаеп тормыйм. Сәйит нәтиҗәләрне көтеп утырачак инде ул хәзер башкаларның ничек җырлаганын. Инде сәхнәбездә Самир Камаловны каршы алабыз. Şuna dizur menglegen yılğalar Dik bizle iň matur iň şep bağalar Her kimge tuğan yak bergenem bergene Sine tuğan şirengnen banderen belegene Rüyada kışlar küp jaralara danışlar Dik bizde yanında Kaderelim davuşur Her genge tuğan yak bergene bergene Sine tuğan şirengnen Kanderen belegenem Her kemge tuğan yak bergenem bergenem Sine tuğan şirengnen Kanderen belegenem Sine tuğan şirengnen Kanderen belegenem Kanderen belegenem Ой, Афәрин! афәрин. Афәрин! Самир, син дә бит безнең фестивальдә бер генә
Бер генә, менә хәзер Рөстәм абый утырып тора да һәм карый инде. Кайдан шундый матур кәчтүм алдым икән бу дип. Инде кызлар ай-һай, нинди егет дип утыралардыр. Хәзер беләбез инде аларның фикерләрен, хисләрен. Рөстәм Асаев. Шуннан да беренче чыгуда костюмга карыйсың бит инде, әйме? Ох, нинди шәп егет, матур костюмнар белән чыкты дисәң, әле җырлап җибәргәч инде бөтенләй икенче уйлар уйга килә. Беренчедән, бик тә субханалла моңлы тавыш, шын, дөрес итеп җырлау, дөрес сулыш алу. Менә Алла берсә киләчәктә зур артист икәне ярылып яткан. Менә инде тавышыңны саклап, теге мутация вакытларын җырламый гына, матурына уздырып, киләчәктә инде Татарстанның шундый бөек җырчысына барып җитәргә Ходай насыйп итсен. Татарстанның Бөтен халык, әйбер бар аның өчен. Үзеңне сакланым, яме? Рәхмәт бик зур. Татарстанның Бик халык молодец. һәм Башкортстанның атказанган ким дигәндә шул дәрәҗәләргә ирешерсең дип теләп калабыз. Сәйлән, мөмкин булса 20-ны дә куяр идем. Әмма ләкин монда 10 гына иң күп бал. 10 плюс итеп тә куярым сиңа. Энекәш. Афәрин. Молодец, афәрин. 10 Сәйлән. 10 Сәйлән иң югары бәяләү әлегә һәм әйдәгез Айсылу сезгә күчик инде. Гомумән мин менә нәкъ шушы эфирга ләгүем белән бик шатмын, чөнки мин балачак җырының фанаты. Рәхәтләнеп һәрбер җырга кушылып утырам. Самирның бик үзенчәлекле башкару стиле бар. Шуңа күрә аның теге тавышын танып булачак гел, бу җырчы өчен бик мөһим, чөнки ул аерылып тора. Бер генә минем сиңа теләгем бар, дикция өстендә бераз эшләргә, чөнки мин теге менә сүзләр нәрсә җырлыйм икән дип син тыңлап утырдым. Мин бу җырны беләм, шуңа күрә аңлыйм. Бу җырны ишетмәгән булсам, мин инде бераз миңа авырак булыр ия. Булай үзең дә бик ягымлы, мөлаем, сәхнәдә менә энергетикаң бик уңай. Шуңа күрә барыбер 10 Сәйлән куймыйча булдыра алмыйм сиңа. Сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Әйбәт барасың. Ләкин кайчак Илүсә Хуҗина бик кырыстав булып куярга мөмкин беләбез. Бөтен нәрсә үзгәреп куярга мөмкин. Алай димәгез, алай Хәзер димәгез. беләбез барысын да, хәзер беләбез. Мин Сәмирне беренче тапкыр күрәм һәм бик шат сине сәхнәдә җырлавыңны ишетүем белән, чөнки синең чыннан да Аллаһ Тәгалә сиңа шундый матур тембрлы тавыш биргән. Әле шундый матур югары ноталар белән. Бу инде зур бүләк, һәм шушы бүләкне, һәм шушы талантны, тавышыңны саклап кына, менә Рөстәм абый дөрес әйтте, мутация вакытында тавышыңны саклап кына, җырламыйча торып кына, инде зур артист булуыңны без көтеп калабыз. Инде синең чыгышыңа килгәндә, син чыннан да бик матур һәм бик авыр җыр сайлагансың дип тыңлап утырдым, чөнки монда мелизматика да бар. Һәм менә диапазон бик киң. Шуңа менә әле шунда өстәп китәсем килә. Мин инде хәзер тырнак астыннан кер эзлим. Күбрәк легато теләр идем мин. Бу инде сиңа менә алдагы көндә ниндидер яңа Минем өчен һәм кайбер тамашачылар өчен әлбәттә безнең каналыбызда андыйлар бигәс. Легато итальян. Диңгез белән бәйле әйбер түгелме? Легато итальян теленнән ул бер нотаны икенче нотага сузып, бер-берсеннән аермыйча җырлау дип атала. Бу инде Лего шуннан барлыкка килгән, бер-берсенә кушып, легато. Менә бит. Шуңа күрә бу җыр өстендә эшләрсең дип өметләнеп калам һәм миннән әлбәттә 10 балл, 10 Сәйлән. Рәхмәт, рәхмәт. 30 Сәйлән синдә. Афәрин, затабыз сине, исән сау бул. Динә Хәбибуллина. Ola koydurga dip bize balam şey oyun onda minim ebiyim onda minim babayım bütün dünya yemyeşil yürgüreler
Атын харша күңелле әти әнилер белән Олны яратабыз Шуңа каникул сайын Без кунакка кайтабыз Дәу, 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 дәвәни Дәу, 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 дәвәти Гел кунакка дәшәләр Гел кунакка дәшәләр Дәу, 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 дәвәни Дәу, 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 дәвәти Олар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр Дәу, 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 дәвәни Дәу, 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 дәвәти Гел кунакка дәшәләр Гел кунакка дәшәләр Дәу, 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 дәвәни Дәу, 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 дәвәти Олар бит безнең өчен иң кадерле кешеләр Дина, афәрин сиңа. Афәрин, булдырдың дип саныйм. Һәм инде минем үземнең дә инде ничектер авыл искә төште. Бәбкәүлән, әби кыймаклар пешергән. Һәм инде әлбәттә минемчә һәр кеше өчен бик изге кадерледер. Бу мизгелләр әйдәгез сөйлисә. Беләсезме, минем бала чагымда шундый матур җырлар булса, шундый күп. Мин барысында җырлар идем минемчә. Бик матур, бик күңелле һәм чыннан да безнең күңелебезгә якын кешеләр турында җыр җырлавың бик күңелле булды. Һәм минемчә җырлаганда син бит аны кем турында җырлавың турында белеп җырлыйсың. Һәм шушы жылы хисләр, алар синең тамашачыңа да барып җитәләр. Һәм минемчә синең бүгенге чыгышың бик уңышлы булды. Һәм әлбәттә син инде Дәвәнин белән Дәвәтиң турында аларга багышлап җырлагансыңдыр дип өметләнәм. Афәрин. Бик матур булды, бик күңелле булды. Әле биеп тә алдың. Минемчә бу уңышлы чыгыш һәм 10 сәйлән. Рәхмәт Дина исеме дә бит. Минем беренче анакшыгым Дина исеме менәме? Һәм Дина исемле кыз шундый матур иттереп, җиренә җиткереп, Дәвәт исенә карата мәхәббәт уяды. Менә шушы хисләргә утырып, миндә инде бабай буларак, миңа бик күңелле һәм дә бу инде аның өчен генә түгел, чыннан да Дина бик матур җырладың, бик җиренә җиткереп. Менә ничек җырларга тиеш Дәвәнигә? Менә нәкъ шулай җырладың. Ихлас, матур. 10 сәйлән сиңа. Бик зур рәхмәт. Алла бирсә сезнең Уңышлар телим. Шундый матур җырлар. Бик молодец. Менә карап торам да сезгә, Рөстәм әфәнде, нинди бабай микән бу дип. Нинди бабай булсын инде бу дип карап Үзем дә торам. шакката мин аңа. Шулай инде, шулай шаккатыралар балалар. Айсылу. Җырга килгәндә, чыннан да мин дә бу җырны бик яратам. Минем укучыларым да аны рәхәтләнеп башкаралар, яраталар. Менә минем жюри әгъзаларым гел мактап кына утыра бугай монда шундый. Чөнки миңа ошый. Миңа да бик ошый, мин теге киңәшләр дә биреп үтәсем килә бераз. Әзрәк бурыч салый. Әз генә бурыч салыйм әле. Динәнең вокалы бик яхшы. Менә җырлауына, башкаруына бернинди сүзем дә юк. Әйме тавышың чыннан да теге яңгырап тора. Молодец. Менә син җырлап бетергәч шундый рәхәтләнеп елмая башладың. Менә рәхәтләнеп, эшкерсез, шин күңелдән елмая башладың. Менә җырлаганда миңа синен бераз гына шул җылылык җитеп бетмәде. Шушы эмоциялар һәм елмаю. Яме? Менә бераз җылылык. Менә син шул кадәр матур хәзер елмаясың. Җырны башкарганда да мин аңлыйм, теге син сосредоточенно җырлап торасың инде, ләкин бераз гына менә шушы җылылыкны да кертсәң, без инде бөтенләй эрер идек. Мин ырыдым инде, белмим. Менә Дине җырлады бит. Шуңа күрә иреде. Мин дә моннан сизеп торам бөтен җылылыкны алардан килә торган. Хәзер сезнең янәшәгездән үтеп киткәндә, ул җылылык гомумән артып сизәчәксез, һич шиксез, тагы да иреп китәрсез дип уйлыйм. Дина, рәхмәт. Сәйлән санын әйтелдеме соң? Монда унны куймыйча булмый инде, чөнки алар һәрберсе менә энҗе бөртекләре. Финалистлар. Рәхмәт сезгә дә, Фарин сиңа, Дина, һәм озатып калабыз. Бездә Иван Пугачев.
Инде Ваня син җырлагач, менә монда кайдадыр атлар чаба, монда шүлмәк ваталар, монда бүләк исәләр, монда көрәш бара, җырлы көрәш. Һәм инде монда хөкемдарлар үз урынында. Хөкемдарларның да фикерләрен ишетәсебез килә. Рөстәм әфәнде? Миннәнме? Ну, Иванга килгәндә Иван молодец. Бөтен яклап килгән, образ, нәрсә җырлаган, аңлап җырлый. Характер бар, күңелдә шаянлык бар, тавыш бар, кыяфәт килгән нәрсә кирәк тагын артист җегеткә. Молодец, афәрин. Афәрин. Сәйлән кирәк артист кешегә. 10 сәйлән. 10 сәйлән. Рәхмәт. Айсылу Габдинова. Беренчедә, менә минем вокал турында әйтеп үтәсем килә, шундый теге дөрес җырлыйсың, мин теге менә булай ләззәтләнеп тыңлап утырдым. Инде вокалың шул кадәр теге дөрес, академ, мин ярата торган стиль инде, әлбәттә. Шуңа күрә вокалга бер сүзем дә юк. Ваняга менә җырлап бетергәч карасаң, аңардан күренеп тора аның Пуш һәм Константин Хабенский студиясында шөгыльләнү. Җырлап бетергәч, менә җырлаганда бераз җитмәде миңа менә шушы синең сәләтләреңне күрсәтү. Менә син хәзер бөтенләй башка бит. Biraz аңлыйм әйе, бу җыр теге бераз катлаулыдыр, аны башкарганда теге хәрәкәтләр ясау бик җиңел түгел сиңа монда. Диапазон да бар бит. Ләкин менә бераз күзләрең белән уйнасаң, теге жестлар күрсәтсәң, тагын да шәбрәк булыр. Но вокал инде искиткеч, молодец. 10 сәйлән. 10 сәйлән. Әле барысы да алда, Алла теләсә, инде хәзердән Роберт Миңнуллинның сүзләренә иҗат ителгән әлеге җырны башкару да минемчә инде ул зур һәм югары дәрәҗә. Илүсә Хужина. Әлбәттә, мине Иванның башкаруы бик шатландырды, чөнки татар балалары да шундый чиста, татарча җырлый алмый бүгенге көндә кызганычка каршы. Ләкин без яхшырак башкаруга талпынабыз, тырышабыз һәм Иванга афәрин. Татар баласы ишел. Татарстан егете. Безнең җегет. Әйе, бик зур рәхмәт сиңа, Иван. Афәрин. Инде техникага килгәндә бу җырчыннан да авыр. Монда зур интерваллар, менә Айсылу да әйтер. Бу Гомумән әсәрне башкаруы җиңел түгел. Һәм шуңа күрә кайбер, мәсәлән, югары ноталар кайберләр кысылып та алды. Шуңа күрә минемчә монда инде тынны, тагын да ныгытырга кирәк, тагын да иркенрәк башкарырга кирәк. Бәлки кайбер күнегүләр ясарга кирәктер инде шушы җыр өчен интерваллар белән. Шуңа күрә мин 9 сәйлән бирәм. Ләкин беләм, син булдырасың. Һәм инде киләчәктә шушы күнегүләр сиңа шушы әсәрне башкарырга тагын да ярдәм итер дип өметләнәм. Рәхмәт. Уңышлар сиңа. Рәхмәт, рәхмәт. Әйтәм бит кайчак кырыс булып куя безнең Илүсә апа дип. Рәхмәт сиңа, Ваня, затып калабыз. Рәхмәт, исән сау. Рәхмәт. Молодец. Гүзәл сыны белән сәхнәбез түренә Асыл Яр, Асыл Хужина атлап килә.
Асылыяр, минемчә, синең әниең бик бәхетледер шундый кыз үстергәне белән. Инде безнең һәм безнең жюри бәхетле әлеге җырны ишетүебез белән. Инде Илиса, сез мондай җырларны бик яратасыз, башкарасыз шундый моңлы җырларны. Сездән башлык әле. Мин хәтта тын алырга онытып утырганмын. Шундый матур, шундый тембрлы, шундый башкаруда мин инде күптән гомумән ишеткәнем булмаганлыгын менә әле хәзер шуны исемә төшереп утырам. Бик зур рәхмәт сиңа. Шундый матур әсәр. Син үзең шундый матур. Минем хәтта сүз әйтерлек сүзем дә юк. 10 балл. Мин һаман теге урысча әйткәндә под впечатлением, хисләремнән башым әйләнә. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Асылъяр чыгу белән унны куйган идем, тагын бер унны бирәм. Менә 20 буламы инде ул? Или алай булмыйдыр, әйме? Икегезнекен бергә кушсаң 20 була. Чын күңелдән Асылъяр уңышыгызга бик шат, бик матур чыгыш булды, бик матур шибәр кыз, киләчәктә дә шундый безнең эстрадабызда шундый матур җырчылар булуына Алла бирса, мин чын күңелдән теләп калам, уңышлар телим. Бик матур, искитмәле тембр, шундый шуңа күрә менә шушы тавышыңны югалтмый, шундый дөрес, чын әсәрләр җырлап, әниләр, әтиләр турында, туган ил турында, менә шундый мәхәббәт турында Алла бирса киләчәктә, әйме? Рәхмәт бик зур. Менә шундый дөрес җырлар җырласагыз, һәр вакыт тавышыгыз да урынында булыр, күңелегез дә чиста булыр. Бәхетләр телим, уңышлар телим сиңа, сеңлем, әйме? Унсәйлән. Унсәйлән әйе, ансын инде ишеттек. Бик сүзләренә бик бай булды әлеге фикерләр һәм Айсылу Габдинова. Бәлки ул эстрадада түгел, безнең татар операларын җырлар, Рөстәм әфәнде. Ничек уйлыйсыз? Яхшы эстрада бит ул. Чыннан да тавышы ята. Асылъярның профессиональ тавыш, менә синең теге өске ноталарын тыңлаганда минем каз тәннәре чыга иде. Миндә бик матур. Беренче куплетта бераз дулкынландың. Теге мин әллә бу тональность туры килми микән дип уйлый башладым. Юк, икенче куплетта җыелдың һәм инде теге тавышың ачылды. Шулай ук бераз дикция һәм менә теге түбәндәге ноталарны бераз теге ныграк җырлавың җитеп бетмәде миңа. Булай менә тавышың профессиональ тавыш, бик дөрес барасың. Рәхмәт. Унсәйлән. Рәхмәт бик зур. Сез шундый теге унсәйлән дип йомшак кына әйтәсез. Унсәйлән бит инде ул кабул итү өчен унсәйлән. Аны бит инде без шулай кабул итәбез. Балалар аеруча унсәйлән иң югары бәя бит инде ул. Асылъяр, син чыннан да асыл. Һәм инде рәхмәт безнең менә бу чыгышың белән безне бәхетле иткәнең өчен. Исән сау, уңышлар. Әйдәгез, балкып торган Илназ Харисовны каршы алыйк. Барлык телләр арасында иң якыны үз телемнең бишек жара биргән мине үстереп. Дуслар, туганнар белән мингә татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм. Дуслар, туганнар белән мингә татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм. Туган тел ул, туган җирем, туган ягым, үз ием. Үз телемдә генә матур яңгырый бит үз кием. Дуслар, туганнар белән мингә татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм. Дуслар, туганнар белән мингә татарча сөйләшәм. Кем булырмын туган телем, татар телен белмәсәм.
Ana sütü bilen kere ana telin yaratu Koydağına yaşasam da tilin işin şanatu Dostlar tuğanlar bilen minge tatarşa sileşem Kim bularman tuğan tilim tatar tilin bilmesem Dostlar tuğanlar bilen minge tatarşa sileşem Kim bularman tuğan tilim tatar tilin bilmesem Kim bularman tuğan tilim tatar tilin bilmesem Шын татар егеті Илназ Харисов жамағат менә шулай сәхнәләрдән, зур сәхнәләрдән игълан итәргә насыйп булсын. Әйдәгез бу яктан башлыйк әле. Айсылу Габдинова. Гомумән, менә Илназга карыйсың да, аның елмаюына шундый рәхәт булып китә, ул чыкты һәм инде кәефләр күтәрелде шуннан да. Менә беләсезме, бу сезонда мине аеруча шатландыра. Менә күпме баланы тыңладык, берсе дә акцент белән җырламады. Миңа шулкадәр бу рәхәт, моны белү. Бу җырны инде аеруча акцент белән җырларга ярамый. Бу җыр акцент белән җырларга ярамый. Сөйләшәм дигән җырны. Әйе. Мин гомумән бу җырны үзем өчен бүген башка яктан ачтым. Инде башка башкаручыларны тыңлап өйрәнгән, ләкин менә Илназның тавышы бу җырга бөтенләй башкача ята. Һәм миңа бик ошады синең тавышың, шундый дөрес итеп җырлыйсың, диапазоның бар, яңгырап тора тавышың. Гомумән бөтен яклап та Илназ миңа ошады. Бер начар сүз дә әйтәсем килми һәм ун сәйлән куясым килә сиңа. Шулай ярыймы? Әйе. Без монда әле монтаж вакытында да фанфаралар куярбыз. Ун сәйлән. Менә без бала чакта бөтен шатлыклы кинолар, инди киносы, хит киноларын карыйдык бит инде. Бигрәк кырыс башладыгыз. Хит малай чыгып басты, Метхун Чакраборти дип тора мен аны. Шул кадәр мотор, ялтыр-ялтыр костюмнар белән, әйме? Инде җырлап җибәрүе чыннан да егетләргә хас булган тембры үзе менә аерылып тора. Тембрга килгәндә дә, диапазонга килгәндә дә дөрес җырлау, образ бар. Нәрсә эшләгәнен белә. Шәп җегетләр инде менә берсеннән-берсе молодцы, күңел шатлана. Шундый безнең киләчәгебез барлыкка. Менә шушындый матур җырлар белән генә, яхшы репертуар белән генә киләчәктә дә җырларга насыйп итсен мондый шәп егетләргә. Илназ, ун сәйлән сиңа! Ун сәйлән. Үземнең коллегаларыма кушылам, миңа да бик ошады Илназның чыгышы. Шуны әйтәсем килә, менә җырның аранжировкасы шундый битлы булуына карамастан, Илназ авазларны бер-берсенә менә әйткәнемчә легато башкарды, матур итеп, яхшы итеп. Һәм бу чыннан дөресен генә әйткәндә бик җиңел эш түгел ул. Шуңа күрә әфәрин. Гомумән минем әйтәсем килә, безнең башкаручыларыбызны шушы бәйгеләргә әзерләүче укытучыларына, әти-әниләренә, чөнки сәхнәгә чыгып җырлау ул 5 минут максимум. Бит аның артында күпме эш, күпме хезмәт тора. Шулай бит Илназ, күпме синең хезмәтең, күпме укытучыңның хезмәте, әти-әнинең хезмәте. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Һәм мин дә сиңа 10 сәйлән бүләк итәм. Рәхмәт. Инде Илиса сезнең сүзләрегездән шуны әйтергә була, кайберләр бит әйтәләр, "Эй, җырлап йөрү эшме инде ул" дип. Әйе, шул менә. Сөйләп йөрү эшме инде ул дип. Менә Шундый зур эш. Ул шундый зур һәм Кирәкле. рәхмәтле һәм кирәкле эш булырга Әйе. тиеш. Алар бит Илүсә өйгә кайткач та җырлап йөриләр, фатир буйлап җырлыйлар, Менә әйме? шулай шул. Җырлыйсыңмы иде? Әти-әниң нәрсә диләр? Җырлаган Ул өчен. инде улым диләрме? Юк. Вай, молодец. Җырла шулай инекәш, әйме? Әти-әниләр әйтми, күршеләр генә әйтә. Рәхмәт. Илназ, затып калабыз, исән сау. Афәрин. Афәрин. Тагын бер батыр егетебезне Рөстәм Хөсәйновны каршы алыйк.
Milletler bilen tuğanlaşıp birden bulup yaşi halkımız Ürler yalap üze başkalabız Üze kazan tuğan yurtımız Büyük yurtlar halkımında Saklı halkım dağlı tarihı Kazanım tatar halkım için Sin bik məğrur güzel başqala Kazan, kazan Kol şeriften yanklı azan Tuğanlaşıp Yaşi sinin halkım kazan Kazan, kazan Dağlı sinin halkım kazan Uyum jürüm sinin hakta kazan Zor ümitler bağlap gele yaşlar Yağalma şu balalar Kıyplaydıp sinden ürüne dolar Zor bisteler alıp kalalar Şehirlerde küpü yırsık da biz Kümül koman sina tortılar Üçün birden birim güzel başqala Kazan, kazan Kol şeriften yamri azan Tuğanlaşıp Yaşi sinem halkım kazan Kazan, kazan Dağlı sinem halkım kazan Uyum jürüm sinem hakta kazan Yaşi sinem halkım kazan Kazan, kazan Dağlı sinem halkım kazan Uyum jürüm sinem hakta kazan Kazan, kazan Dağlı sinem halkım kazan Uyum jürüm sinem hakta kazan Uyum jürüm sinem hakta Aferin. Aferin. Рөстәм, синең әлеге бу җырың әйбәт нокта да булырга тиештер, ләкин бу әле өтер генә. Һәм инде котлыйбыз бу чыгышың белән. Һәм чыннан да әйбәт чыгыш дип уйлыйбыз. Айсылу. Рөстәмнең соңгы нотасыннан инде башка әйтеп тормасаң да була, ул үзе барысын да әйтте бу соңгы нота белән. Ләкин сез беләсезме, Рөстәм бит әле ул җырчы гына түгел, ул футболист, шахматист, блогер да икән. Һәм каян син барысына да өлгерәсең, һәм каян син өлгерәсең шулай шәп итеп җырларга? Миндә сорау. Моны бит бөтенесен бер юл эшләп була. Футбол уйнаганда Төшереп гол дип кертәсең. Шахмат уйнаганда шах мат дип куярга мөмкин. Була бөтенесен бер көндә үк эшләмим инде мин аны. Бер көндә моны эшлим, бер көндә моны эшлим, бер көндә моны эшлим. Татарча да бик матур дип сөйләшәсең икән, Афәрин. Афәрин. Әйе, Рөстәм үзе шундый җитди егет булуына карамастан шундый киң рәхәтләнеп җырлады, һәм без барыбыз да мөкиббән китеп теге бер сүздә әйтмичә, илүсә әйтмешли Әйе. тыналарга да онытып Онытып. утырдык тыңлабай бит. Шулай, шулай. Шәп егет. Алга таба да шундый бул. 10 сәйлән сиңа миннән. Рәхмәт бик зур. Мин мәсәлән Рөстәмне ошаттым. Безнең легендар башкаручыбыз Рафаэль абый Сахабиевка. Шундый ук киң диапазонлы. Минемчә синең потенциалың бик зур. Тавышың матур. Аннан соң ки яңгырау белән синең кәефең үзгәрде, образга кирип киттең. Син чыннан да чын зур артист булырга бик мөмкин. Шуңа күрә мин сиңа шулай ук үземнең 10 сәйләнемне бүләк итәм. Һәм уңышлар теләп калам.
Рәхмәт бик зур. Рөстәмгә инде чыгу белән әйттем. Беренчедән кигән костюм ничек бит әйме? Егетләр, шын егетләрчә, академ, вокал, нәрсә эшләгәнен белеп, шулай ук куллар. Менә инде җырлап бетергәч, 5 минут шулай торсаң да бик риза идем. Только тиз образдан чыктың. Җырлап Казан дип торды. Ох! Прям менә шул горур. Мөслим ага Магомаевны тыңлыйсыңмы? Тыңлап алам әйе. Тыңлап кына алма түгел, саңа таңла рәхәтләнеп, яме? Менә шундый ук эмоциялар белән җырладың, молодец. Бу җыр белән мин таныш, шуңа күрә бу җиңел җыр түгел. Диапазон монда инде Казанны ярату бик язылган. Кийиндә дә, сүзләрендә дә, һәм син аны шундый әле бик үк Рүзәл абый хәтле зур егет булмасаң да, син анардан да бик иттереп басып җырладың бу җырны. Молодец, афарин. Он сөйлән. Иң моңлы сөйлән бирү эпизодын карап үттегез, хөрмәтле тамашачылар. Инде без хәзер Рөстәм сиңа зур уңышлар теләп һәм әлеге җыр багышланган шәһәрне яулап, әлеге тамашачыларны яулап, татар тамашачыларын яуларга насыйп булсын. Амин, шулай булсын дип затып калабыз. Рәхмәт сиңа. Без дуслары күп булган Әминә Мортазинаны каршы алабыз. Мин кояшка йылмаям, кояш миңа мин җилләргә кол булгым, дәшәм уйнарга. Үзәемдә үскәем, уҗарам минем, әйдә җырлап кушылып, син дустым минем, дуслары күп булсын, сәнгать күп булсын. Матур балачак булсын, гөлләре шәшеп атталар, ян биреп җиргә. Авыр булган эшләрдә җиңелү бергә, дуслар бу янышы, яшәп рәхәт. Әти, туганнар, сезгә мең рәхмәт. Дуслар күп булсын, сәнгать күп булсын. Матур балачак булсын, дуслар күп булсын, сәнгать күп булсын. Әти, янында, әби, бабай сагында. Матур балачак булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күк булсын. Әти, әни янында, әби, бабай сагында. Матур балачак булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күк булсын. Матур балачак булсын. Дуслар күп булсын, зәңгәр күк булсын. Матур балачак булсын. Дуслар күп балачак булсын. Узмасын иде шул ул балачак. Ләкин узса да әлбәттә матур узсын. Рөстәм әфәнде. Әминә карап, шуннан да шундый кичкенә шибәр кыз. Но аны кичкенә дип тә булмый. Шундый зур артистка чыкты безнең каршыга. Ул инде кимендә Мәскәүнең шундый бер опереттадамы инде, кайдамы булса шундый театрда эшләгән кыз килгән кебегме? Артистка. Бөтен яга килгән инде. Субханаллах, күз тимәсен, молодец, афарин. Монда инде ун сәйләннәр, бөтен яктан ун сәйләннәр генә кыйлырга тиеш. Өстән һавадан да, яннан да, име? Уңышлар гына телим, Әминә сиңа.
Үкіріп жылама, рахатланып жырла сен, еме? Әминелер аты жылақ бұл абышын, еме? Әйе. Қоян білесіз. Әмине үйде де бар менің бір әмине. Қызым да әмине есімді. Бек жылақ қыз болды. Мен де жылақ. Туп біле де өнесің ма? Туп біле өнесің ма? Әйе. Суға түшә ме тубын? Yok. Ой, маладис. Жырла матур етіп. Келешекте де шындай. Шаян бол, шибер бол, матур бол, бақытлы бол. И зор артистка болырға шулай Құдай насып етсін. Рәхмәт. Un сөйлән. Рәхмәт. Әмінә менің племянницамның да исеме Әминә. Ул да синең сыман елмая, көлә, бий, җырлый, музыка белән кызыксына. Һәм безгә дә бүген Әминә шундый матур чыгыш күрсәтте. Әминә мин әйтер идем, ул мюзиклдан, Мюзикл деп әйтсәм Чикаго мюзиклдан төшкән артистка сыман биеп тә күрсәтте, җырлап та күрсәтте, афәрин. Һәм чыннан да минемчә сиңа шул юлдан барсаң, син минемчә югалып калмассың. Техникаңны тағында ұстарақ күнегіп, биюіңні тағында яқшыртып, зор артистка буларга язсын деген теләктә сиңа. Un сөйлән! Рәхмәт. Ай, булмый. Гафу итегез. Вокалга килегез. Сезгә йөрәмен инде. Айсылуға келерге мүмкін. Монда кешегә дә. Монда бөтенесе Әминә исемле туганнары бар дип мактаналар сезнең берәрсе. Минем Әминә дигән бер туганым да һәм дустым да юк икән. Ну, хәзер менә миндә бер Әминә бар инде. Сөйләндә катнашкан. Менә Илүсә әйтте, ишнән да мин уйлыйм, Әминә бу юлдан бармыйча булдыра алалмас, чөнки аның теге менә артистлыгы эшеннән чыгып тора инде, атылып тора. Ул яки сәхнәгә, яки театрга, бәлки кинога барыр дип уйлыйм, чөнки ул теге бик харизматичный, кызыклы кыз. Үзе дә бик матур. Миңа нәрсә ошады, Әминәнең номеры куелган иде. Бу теге бик әһәмиятле нәрсә, җыры куелган иде. Теге бер кирәкмәгән хәрәкәттә булмады, барысы да үз урынында булды. Каушасаң да алга таба уйлап торма, бүтән кеше дә каушый, бүтән зур йолдызлар да каушый ул сәхнәдә, монда бер нәрсә дә юк. Мин уйлыйм, син алга таба йолдыз булырсың дип. Un сөйлән. Рәхмәт. Әминә җырлый, моңланып, мин сөйләндә җиңәм дип. Әминә, рәхмәт сиңа. Рәхмәт шул җырың өчен. Һәм инде чынлап та туп батмый ул елгада. Борчылма, һәм талант та, сәләт тә ул югалмый, батмый, калкып чыга. Син узатабыз, исән сау бул. Рәхмәт. Ой, Алла, ох. Инде, хөрмәтле жюри, сез инде барлык җырчыларыбызны, мин инде курыкмыйча әйтәм, бу сезне җырчыларыбызны ишеттегез, күрдегез һәм инде нинди фикерләр менә бу чыгышларны карагач сезнең күңелегездә калды. Мин беренчедән зур рәхмәтлемен бу сөйлән гомумән алганда Шаян каналына. Һәм барлык бу Шаянда эшләгән җитәкчеләргә, эшләүчеләргә, төшерүчеләргә, алып баручыларга, барчагызга да зур олы рәхмәтемне әйтәсем килә. Күңелем чистара. Күңел булай да бүгенге көндә бигрәк тә менә шушы балаларның ихласлыгы, аларның ихлас җырлавы һәм ихлас кына җырлау түгел, профессионал бездән дә яхшырак җырлыйлар. Менә шунысы белән дә теге алар өчен шатланып утырам. Сөйлән җыр бәйгесенә телим бары тик уңышлар. Һәр вакыт шундый талантлы балалар туып торсын, катнашып торсыннар. Шулай балалар белән бергә яхшы композиторлар, яхшы шагыйрьләр дә туып торсын иде. Менә өч әйбер бит ул: башкаручы, композитор һәм язучы. Менә шул өч әйбер бергә туры килсә, ул инде нәрсә диләр? Бомба диләр инде. Менә минем эмоцияларым бөтен финалистларны тыңлаганнан соң мин шат һәм канәгать, чөнки һәрбер финалист үз урынында, алар барысы да бик талантлы. Менә чын күңелдән әйтәм, мин бик шат. Бик талантлы балалар җыелган. Һәм инде чыннан да Сөйлән проектын оештыручыларга рәхмәт әйтәсем килә. Шаян каналына бу чыннан да беренче шундый менә балалар өчен телевизион проект.
һәм мин дә менә монда 3нче ел бик горурланам монда катнашуым белән. Шулай ук бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәрбер катнашучының укытучыларына, чөнки бу чыннан да аларның хезмәте, бу бик зур хезмәт. Без үзебез генә беләбез моның нәрсә икәнен. Һәрбер дәрестән дәрескә бер үк әйберне аңлату, алар аны оныталар, тагын аңлатасың. Моңа чыннан да түземлек һәм профессионаллык кирәк. Бик зур рәхмәт укытучыларына. Әти-әниләргә әйтәсе килә, укытучыларыгызны онытмагыз, алар белән элемтәдә булып торыгыз, аларның теләкләрен үтәсәгез иде. Балаларга инде шулай ук рәхмәт әйтәсем килә. Монда кадәр барып җиткәннәр өчен, финалга кадәр барып җиткәннәр икән. Бу эмоциональ яктан да бик авыр нәрсә күреп торабыз, бит кайбер балалар каушый. Бу бик зур стресс, бик зур әзерлек таләп итә. Һәм алар барысында булдырдылар. Минемчә, барысы да бик нык шәп. Әлбәттә, бүген бик матур чыгышлар булды. Һәрбер бала бик талантлы, бик үзенчәлекле. Һәм әлбәттә, бу талантларны сәйлән булмаса, кайда күрсәтерләр иде? Туган телләрендә, матур итеп, туган җирләрендә, шундый матур көйләр җырламасаң, бик үк алай ук бәхетле бәлки булып булмас та иде. Шуңа күрә минемчә, аларның чыннан да хәзер бик бәхетле һәм матур балачаклары. Һәм шуңа күрә без алда да алардан зур туган җирләренә, халкына хезмәт итә алырлык, зур кешеләр булырлар дип өметләнәбез. Һәрбер укытучыга рәхмәт, һәрбер әти-әнигә бик зур рәхмәт. Әлбәттә, сәйләнне оештыручы һәрбер кешегә бик зур рәхмәт. Безне чакырып, шушы матур балаларны тыңларга мөмкинчелек биргәнегез өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, без уңышлар теләп калабыз. Чыннан да сезгә дә инглиз телендә бик ул зур бит инде, шуңа күрә сезгә дә бик һәм тагын бер тапкыр зур, ике тапкыр зур рәхмәт һәм меңләтә рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Жюриның фикерләрен ишеттек, алар һәрберсе безгә кадерле һәм инде катнашучылар өчен дә кадерле, әлбәттә. Ләкин җиңүчене без хәзер үк сезгә әйтмибез. Әз генә сузабыз һәм инде киләсе тапшыруда сез Сәйлән фестиваленең җиңүчесен беләчәксез. Балаларыбызга матур җырлар тыңлап, үсеп, яхшы кеше булып җитүләрен теләп калабыз. Инде сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, әлбәттә киләсе очрашуларны көтәбез. Сау булыгыз, исән-имин булыгыз.